Зур кыенлыклар олы данга илтә, дип әйтә иде Вальтер Скоттның Айвенго романы герое. Чыгарылышыбыз мөгаллимнәр, тәрбиячеләр һәм укучыларның тормышында барлыкка килгән кыенлыкларга багышлана. Хәзерге вазгыять чикләүләреннән нинди чыгу юллары бар? Бүген бу хакта сүз алып барырбыз. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Алдагы минутларда. Озак көтеп алынган очрашу балалар бакчалары сабыйларын үзизоляция режимыннан соң ничек кабул итә? Бишлегә тапшыру. Чыгарылыш сыйныф укучылары бердәм дәүләт имтиханына әзерлекнең нинди ысулларын куллана? БДИга чиста куллар һәм фәкать изге ният белән мәгариф өлкәсе интернет дөньясын нәрсә белән шаккаттырган? Россия кечкенә адымнар белән әкрен генә чикләү чараларын киметә башлый. Татарстанда исә үз-үзеңне изоляцияләүдән чыгуның үз планы һәм чикләү чараларын киметүнең бер пункты балалар бакчаларын ачу. Илебездә үз-үзеңне изоляцияләү режимы игълан ителгәч тә, мәктәпкәчә белем бирү йортлары тулысынча диярлек ябылды. Бары тик Дежур төркемнәр генә үз эшен дәвам итте. Махсус төркемнәргә изоляция вакытында хезмәт куючы әти-әниләрнең, табибларның, полиция һәм сәнәгать предприятиеләре хезмәткәрләренең балалары гына йөрде. Балалар бакчаларына кире кабул итү билгеле бер шартларны үтәүне таләп итте. Алар нидән гыйбарәт һәм ничек үтәлә? Бу хакта Гөлфия Гобәйдуллина сюжетында. Здравствуйте. Здравствуйте. Давайте обработаем, обработаем ваши ручки. Идем, Катюша. Обработаем ваши ручки. Как ваши дела? Хорошо, спасибо. Давай, Катюш, температуру проверим тебе. 36,2. Балалар бакчалары сабыйларны яңадан кабул итүгә бик җитди әзерләнгән. Керүгә үк температура үлчәү, кулларны дезинфекцияләү, кәефләрне сораштыру. Озак вакытлы үз-үзеңне изоляцияләүдән соң әти-әниләр өчен бу процедуралар аерым ышаныч өстәп тора. В садике предусмотрены все меры предосторожности. То есть Садикта бөтен куркынычсызлык чаралары каралган. Керүгә үк кулларны дезинфекцияләү өчен антисептик урнашкан. Әти-әниләр маска белән генә керә ала. Һәр көн балаларның температурасын үлчиләр. Иң ошаганы, садикка баланы кабат кабул итәр алдыннан биредә үк кичә медосмотр уздырдылар. Махсус сабыйлар өчен педиатр чакыртып, ул сабыйларның үпкәләрен тыңлап, тәннәрен тикшереп, температураларын үлчәп китте. Шуннан соң безгә балалар бакчасына йөрергә мөмкинлек бирә торган белешмә тапшырдылар. Казанның 99 нчы номерлы бакчасы 150 гә якын баланы кабул итте. Барлыгы биредә 540 бала исәпләнә. Әти-әниләр бакчалар кабат ачыла дигән яңалыкны зур сөенеч белән кабул иткән. Сабыйлар биредә урамга чыга, дуслары белән аралаша ала. Ә урамда исә иммунитет та көч җыя, нык була, ди алар. Шатланып кабул иттек инде, әйе, чөнки беренчедән баланың үзенә дә инде ул балалар бакчасында әйбәтрәк. Чөнки монда урамда да йөрергә ярый, өйдә яту гына түгел, иммунитет та все равно өйдә ятып бит инде ул кими дигән кебек. Монда инде алар урамда йөрсәләр һәм дуслары үзенең үз яшьтәшләре белән булу инде әйбәтрәк. Чем безнең белән бит уйнарга бик күңелле түгел, тем более эшләгәч тә аның белән уйнап та булмый. Шуңа күрә Бик шатланып кабул иттек инде бу хәбәрне. 99 нчы балалар бакчасы үзизоляция вакытында да эшен туктатмаган. Тирә-яндагы эшләүче әти-әниләрнең балаларын кабул итүче дежур бакча булып торган. Барысы ике төркем эшләде шушы бер ай эчендә. Ике төркемдә дүрт тәрбияче эшләде, ике кече тәрбияче эшләде, бер повар, бер кухонный работник и бер медсестра, шулай ук дежурный администратор. Без берничә кеше генә эшләдек. Барлык тәрбиячеләрне, барлык сотрудникларны привлекать итмәдек. Э, и күбесе, барысы да алар самоизоляциядә утырдылар. Казанда үткәрелгән сораштыру буенча, 12 май көнне балалар бакчаларына әти-әниләр 24 мең сабыйны алып барырга планлаштырган. Бакчаларга кабул итү механизмын җайга салуда Республиканың Сәламәтлек саклау министрлыгы ярдәм итте. Бакчага бару өчен инфекцияле авырулар белән контактта булмау турындагы белешмәне дистанцион рәвештә алып була. Аның өчен телефон аша участок педиатрына, поликлиника регистратурасына яисә колл-центрга мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Бу кешеләр белән контактларны киметү максатыннан булдырылды. Шулай ук бакчага баланы озатуга да җитди карарга киңәш ителә. 12 майдан безнең балалар бакчалары эшли башлый. Моңынчы анда дежур төркемнәр эшли иде. 12 баладан артык булмаган хәзерге вакытта аларга аларның саны артачак. Шуңа күрә әби, бабайларга, әти-әниләргә килгән вакытта маска белән килергә балаларны озатканда. Иртә белән килгәч, балаларны каршы алалар маска белән, аларны тикшерәләр, температурасын үлчиләр. Балалар вазгыять яхшырганчыга кадәр үз төркемнәрендә генә булачак һәм урамда да үз майданчыкларында гына уйнаячак. Күмәк чаралар әлегә тыела. Чыгарылыш төркемнәр өчен бәйрәм дә әти-әниләрсез генә узар дип планлаштырыла. Коронавирус пандемиясенә дә карамастан, мәгариф өлкәсе үзенең төп бурычларының берсен чыгарылыш сыйныф укучыларын дәүләт аттестациясенә әзерләүне туктатмады. 9 сыйныф укучыларының сайлап алу буенча ике имтихан тапшырудан азат ителүләре турында инде хәбәр ителгән иде. Хәзер исә ике мәҗбүри фәннән имтиханнарны бетерү турында да фикер алышалар. Әмма укучылар барыбер йомгаклау аттестациясенә әзерләнүне дәвам итәләр. Тугызынчы сыйныф укучылары белән мәсьәлә әле бик үк кискен түгел, ә менә унберенче сыйныфлар өчен әлеге тема аеруча актуаль һәм әһәмиятле. Бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыруның ысуллары, даталары билгесез. Ләкин шуңа да карамастан, чыгарылыш сыйныф укучылары китаплардан аерылмыйча, 11 ел эчендә үтелгәннәрне кабатлый, искә төшерә, өстәмә материалларны үзләштерергә тырыша. Аларга бу катлаулы эштә мөгаллимнәре ярдәмгә килә, дистанцион рәвештә, әлбәттә. Әлеге ысулның кызыклы һәм файдалы мизгелләре дә барлыкка килгән инде. Икенче лицей-интернатында чыгарылыш сыйныф укучыларын дәүләт имтиханнарына ничек әзерлиләр? Мәрсилә Искәндәрова белеште. Без Казанның икенче номерлы интернат-лицеенда. Коридорлар укучылар тавышы белән чыңлап тормаса да, бүгенге көндә дистанцион рәвештә укытучылар белән тыгыз элемтәдә ЕГЭга әзерләнү бара. Быел ЕГЭлар ничек үтәр икән? Соңгы кыңгыраулар булырмы? Без бүген биредә шулар турында белештек. Лицей тынып калган, укытучылар һәм укучылар өйләрендә онлайн режимда гына шөгыльләнәләр. Ә алда бердәм дәүләт имтиханнары да көтелә. Әмма дистанцион уку форматы ЕГЭларга әзерләнүгә артык зыян салмады, укучыларның белемен тикшерү күз уңында тотыла. Атнасына ике тапкыр, ике яки өч тапкыр балалар өйләрендә үз белемнәрен генә кулланып, пробный ЕГЭларын язып, билгеле бер вакытта үз эшләрен укытучыларга җибәрәләр. Шуны карап инде без аларның әзерлекләрен тикшереп барабыз инде, карап барабыз. Әзерләнергә әле вакыт күп, чөнки унберенче сыйныфлар өчен имтиханнарны үткәрү сигезенче июньнән соңрак вакытка күчереләчәк дип хәбәр иттеләр. Ә быел югары уку йортына керергә теләмәүчеләр еллык билгеләре нигезендә аттестат алырга һәм имтиханнарны тапшырмаска да мөмкин икән. Тугызынчы сыйныф укучылары өчен исә мәҗбүри имтиханнарны бөтенләй гамәлдән чыгару планлаштырыла. Йомгаклау билгесен еллык уку нәтиҗәләренә карап кына куячаклар. Минемчә, балалар, укытучының балалар белән туп-туры аралашу мөнәсәбәтен интернет алыштыра алмый. Бераз эффективлык ягыннан төште, минемчә. И һәм мөмкинчелекләр булса, ЕГЭның алдында балаларны җыеп, бергә монда укытып алырга мөмкинчелек чыкса, без аны ул мөмкинчелекне кулланырга телибез. Лицей бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнүгә өстәмә итеп, Казан укытучылары онлайн дип аталган яңа проект башлап җибәргән. Аның төп максаты, барлык республикадагы укучыларга һәм укытучыларга белемнәрен арттыруга тагын да ярдәм итү. Бу безнең инде безнең идея. Без Казан укытучыларын туплап, җыелып, онлайн рәвештә җыелып, Уйладык, шундый безнең выпускникларга, 11 класста укыган укучыларга һәм дә инде аларга гына түгел, бүтән укучылар, укытучыларга ярдәм буларак шундый вебинарлар оештырабыз. Ул инде безнең хәзер өченче атна бара һәм план, планда безнең ЕГЭга кадәр үк аны алып барырга. Һәр көнне атнада 5 төрле предметтан безнең вебинарлар чыга. Ул инде математика профиль, рус теле, биология, физика һәм обществознание. Әлеге проект кысаларында унберенче сыйныф укучылары өйдә вакытларын бушка сарыф итми, мөмкин кадәр күбрәк мәгълүмат тупларга, белемнәрен арттырырга омтылалар. Учителя уделяют очень много времени. Укытучылар безне имтиханнарга әзерләү өчен бик күп вакыт сарыф итәләр. Өстәмә дәресләр дә барлыкка килде. Бу безгә бик нык ярдәм итә. Бик күп мәгълүмат бирәләр. Моннан тыш, үзебездә төрле сайтлар кулланабыз. Кайчагында кызыклы вебинарлар да була. Шулай ук, безгә ярдәм итү максатыннан, лицей чыгарылыш сыйныф укучылары белән онлайн очрашулар үткәрә. Алар үз тәҗрибәләре белән уртаклашалар. 2019-2020 нче елда Татарстан Республикасы буенча тугызынчы сыйныфны 37143, унберенче сыйныфны 16207 укучы тәмамлый. Шуны да искәртеп үтик, имтихан кампаниясе бердәм срокларда, Роспотребнадзор таләпләре нигезендә, санитар-гигиена режимына туры киләчәк, аудиториядә укучылар саны кимеячәк, биналарда дезинфекция үткәреләчәк. Бердәм дәүләт имтиханнарына фәкать изге ният һәм чиста куллар белән. Агымдагы елда дәүләт имтиханнары бик күңелле үтәр ахры. Һәрхәлдә шулай планлаштырыла. Узып баручы атнада интернет дөньясында мәгариф өлкәсе безнең кәефләрне ничек күтәрде? Сез яратып өлгергән рубрикада Нияз Рахман. Сәлам, дуслар, үз изоляция тамам һәм без үз үзебезне саклауга күчәбез. Кызыклы тәнәфес рубрикасы да иреккә чыгучы халыкны сак булырга чакыра. Ләкин интернет челтәрендә безне шаккатыруыгызны дәвам итегез. Мисалны Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановтан алырга була. Ул үзенең Instagram битендә эш хакында гына түгел, ә хәтта балаларга да урын бирә. Соңгы язмаларына күз салсак, анда Сәйдә Мөхәммәтҗанова җырлавы, ә җиңү көне алдыннан балаларның бабайлары хакында горурланып сөйләүләрен куйды. Президент үзенең укытучылары хакында да онытмый. Менә бит беренче укытучысын ул 75 яшьлек юбилее белән котлап, кечкенә чактагы фотосын да куя. Сиздермичә ярдәм иткәнсез, Сез иң күркәм кеше икәнсез. Әлбәттә, мәктәп укучылары өчен быел төп сорау ул бердәм дәүләт имтиханнары булырмы? Әлегә төгәл карар юк, ләкин Россия Дәүләт Думасында бу хакта сөйләшүләр бара инде. Берәүләр онлайн уку мәктәп укучылары арасында белем дәрәҗәсендә төрле булырга мөмкин дип фаразлый. Икенчеләр исә имтиханнар булган очракта балаларның ничек утырту турында борчыла. Карар кабул ителгән очракта мәктәп укучыларының белемнәрен генә түгел, хәтта температураларын да үлчәп кертергә җыеналар. Ну, Чё? Да как здоровье? Ә менә чыгарылыш кичәләре быел бөтенләй булмаска да мөмкин, чөнки халык күпләп җыелу кебек массакүләм чаралар тыелган. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен бу, әлбәттә, күңелсез яңалык. Ничек инде алар бу бәйрәмнән колак кага? Ә балалар, матур киемнәр һәм лимузиннар булмаса, нишләрләр? Ә менә әти-әниләр киресенчә сөенәчәк кенә, минемчә. Мәктәп каршында бер истәлекле фото һәм чыгымнар юк дигән сүз. Рэп-группа Black and Black. Йоу! Йоу, всем привет, это Black and Black. Больше добра, сегодня выпускной. Дай бит. А, а, а. Яу, яу. Школа, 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 100 школ. Бу вазгыятьнең үз геройлары да барлыкка килде. Үз изоляция вакытында татар дөньясын Шәрапҗан белән танышты. Танылган юморист Рамил Шәрапов көн саен яңа серия төшереп, үз язылучыларын сөендерә. Иртәнге сәгать 10-да Шәрапҗан маҗаралары белән танышырга мөмкин. Нишләп кенә бетмәде ул вакыт аралыгында. Хәтта менә улы белән хәзер балалар бакчасына йөрергә җыена. Сәбәбен дә тапкан бит Шәрапҗан. Мин малай белән садикка йөрим. Ашаталар, добавкасын бирәләр, Тихий часта җыклаталар. Кеше көлдермә инде, кем кертсен сине анда? Хатын, не волновайся. Мин малайның аниматоры булып барам. Ышанмыйсыңмы? Оле, хоп! Мин Шәрәпҗан паук за тарелку кашки развеселит всех вокруг. Менә шундый геройлар булганда барлык коронавируслар да онытыла. Сезнең дә шундый сәләт бар икән, видеоязмаларыгызны безгә дә җибәрегез. Бүгенгә менә шулар, очрашырбыз. Сездән кызыклы язмалар, темалар һәм видеолар көтеп калабыз. Социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызга сылтамаларны экранда күрә аласыз. Мөгаллимнәр сезгә ишекләрне ача, алга таба сез үзегез атлыйсыз. Кытай халык әйтеме белем бирүнең төп асылын билгели һәм моңа өстәп әйтерлек сүзләр артык кебек. Барлык чыгарылыш сыйныф укучыларына зур уңышлар һәм тырышлык теләп калабыз, ә мөгаллимнәргә сабырлык һәм зирәклек.